80 яш белән бара, декабрь айында. Шулай булгас, гомер һәм иҗат юлы байтак үтелгән. Шул гомер һәм иҗат юлы сырында мин бик күп әсәрләр яздым. Һәм уларды электронга алдым компьютерга. 15 том топланды. Улар барыһы минең сайтымда, интернетта. Зигат Sultanov.rf кириллица белән, урыс хәрефләре белән. Шул сайтымда бөтенеһе бар, файлдар белән 15 том, уларды асып, бушлай күсереп алырга һәм укырга мөмкин. Бу 15-нче томдан һуң мин инде башка язмаска булдым, томдар эшләмәскә булдым. Актуаль, мөһим мәсьәләләр туа торһа, мин публицистик әйберләр язырмын, хәзер дә аны язуды дәвам итәм. 15-нче томга инде тарихи әйберләр, борынгырак тарих белән бергә 20-нче елгы безнең Башкортстанда 20-нче елгы канлы көрәш тарихы турында да бар. Һәм безнең борынгы тарихка, телебезгә, милләтебезгә кагылышлы төрле темаларга минем сыгыштарым, мәкаләләрем, публицистик әйберләрем кертелде. Онда уларның күбеһе ташка басылып дөньяга сыкмаган. Һәм баягы әйтүемсә, 80 яшым белән баргас инде, иң азакта мин укучыларыма мөрәҗәгать итеп, буласак хәзерге укучыларыма һәм буласак укучыларыма булыр дип өмид итәм. Уларга мөрәҗәгать итеп, хушлашу дигән әйбер белән 15-нче томымда тамамлап куйдым. Иншалла, тау хатлым зур хезмәт эшләнде, ләкин ул әле ташка басылып, халыкка барып yetkәне юк. Томдардың беренче томдан башлап 15-нче томга тиклем. Ондагы әсәрләрнең байтагы вакытлы матбугатта басылган. Шуннан байтагы китап булып чыккан, минең бер тифтәннән артыграк төрле күләмдәге китапларым чыккан. Шунда басылган байтагы. Ләкин томдарды сыгару теләге, минең әсәрләремнең бөтенеһен укучыга yetkерергә лаеклы анаган әсәрләремне укучыга илтеп yetkерү теләге миндә бик зур. Һәм өмет итәм, касан да булса миңа ла көн килер, башка минең каләмдәшләремнең том әсәрләре Башкортстан китап нәшриятында, Зәйнәп Биишева исемле китап нәшриятында том булып сыккан кебек, минең дә 15 томлыгым басыла башлар. Шулай итеп, туган халкыма минең хезмәтләрем барып yetер дигән өмет белән яшәйм. Мин безнең башкорт тарихы буенча эшләгән авторлар күп бит инде, галимнәрбез, эшләй язучыларбыз. Ләкин улар өске катламдарды өйрәнә. Урыс галимнәре, урыс авторлары өйрәнгән, улар үзләренчә күреп, дөресме түгелме язган, шул катламдарды безнең башкорт авторлары, башкорт галимнәре, язучылары шул ук катламдарда шуларның юлы буенча яза. Ләкин мин ул юлдан бармайм. Ундай авторлар күп, ул өскәрәк катламдарды язучы авторлар күп, китаптар да күп. Мин кем барып йетмәгән,
буга тиклем. Шул тәрәнлекләрдән алып, өйрәнеп, язам борынгы башкорт тарихын. Ә безнең башкорт халкының тарихы бик тәрән. Мин күп еллар тикшеренүдән һуң, башка галимнәрнең әйберләрен тикшергәндән һуң, гомумән комплекслы эшләйм. Шундай ышанычлы фикергә килдем. Безнең башкорт халкы үзенең теле, башкорт теле буенча, мифологиясы буенча иң борынгы халык булып тора ошо безнең yer йөзендәге. Хатта беләһегездер, Америка кыйтгасына ла бит менә ошо башкорт yerендә яшәгән кешеләр барып сыккан элекке таш күпер дип аталган Бериник бугазы булмаган андагы. Тоташ булган Америка кыйтгасы. Менә шуннан Америка кыйтгасына үтеп, безнең башкорттар аскан ул кыйтканы һәм хәзерге индей кабиләләренең, индей халыктарының байтагы, андагы индей мәдәниятен тудыручылар, индей тарихын, уларның байтагы борынгы безнең башкорт бабалар булып тора. Ул ондагы мифология белән һәм ул гына түгел, ондагы индей халыктарының теле белән раслана. Безнең башкорт теленең хүзләре бик күп онда. Ул кытка халыктарының телендә һәм диндәре буенча, мәсәлән, майя халкы. Кнарозов дигән күренекле урыс галиме борынгы майя язуларын беренче башлап укып асты бит инде дөнья. Ул яшьләй генә үлеп китте. Ул майя халкының теле, мәсәлән, календары бар. Ул календарындагы хүзләр 20 мезгилдән тора, ул башкортча укыла. Ис китмәле хәлдәр. Шуннан минең ул гына түгел, башка индей халыктары турасында да бар минең ул томдарда. Турнан туры уларның телендәге хүз байлыгын, хүз составын башкорт теле белән сагыштырып карап бергәнмен. Ничек уларда әйтелә һәм башкортча ничек әйтелә.